Хәерле кич 2019 елдан сәламәтлек саклау һәм демография илкүләм проектлары эшләп килә. Шул вакыттан алып йөкле хатын-кыз һәм туачак балага юнәлтелгән нинди уңай үзгәрешләр күрдек. Шулар хакында әниләр һәм бәбиләр дип аталган чыгарылышыбызда фикер алышырбыз. Кадерле кунаклар белән, әниләр белән, экспертлар белән, табиблар белән. Исәнмесез, кадерле кунакларыбыз, бик шатбыз сезне монда күрергә, алдагы вакытны файдалы уздырыйк әле. Шуннан да менә 2018 елдан алып 2023 елларда Татарстанда 245 меңнән артык бала туган. Бу саннар беренчедән канәгатьләндерерлек һәм без телгә алган демография, сәламәтлек саклау илкүләм проектлары нинди проблемалар, нинди мәсьәләләрне хәл итә алды. Наилә Наиловна, беренче сүз сезгә. Менә мин инде бүгенге статистик мәгълүматлардан башлыйм әле сүземне. Бүгенге көндә Татарстан Республикасында 36,497 бала аваз салган. Теге елга караганда 176 балага кимрәк. Әмма дә ләкин барыбер теге елгы күрсәткечләр белән шул бер тирә бара дип әйтәм инде. Менә соңгы елларны алсак, әле мин монда әзерләнеп килдем инде, карап килдем мәгълүматны. Шуңа күрә 2014, 2015, 2016 елларда бездә 55 меңнән артык бала туган. Бүгенге көндә инде 36,497 бала аваз салган. Әмма дә ләкин, әгәр дә бу милли проектлар булмаса, хәл тагыдан начаррак булган булыр иде. Чөнки милли проектлар, алар инде бик яхшы эшләп килә. Бүгенге көндә менә инде абортлар буенча да, йөклелекне төшерү буенча менә күп чаралар уздырыла. Һәм дә инде эко буенча, экстракорпораль аталандыру белән бала табу буенча да, һәм дә бик күп югары технологиялар барысы да менә шул проект буенча уздырыла дип. Менә югары технологиялар дидегез, февральдә генә 7нче хастахана базасында перинаталь үзәк ачылырга тора. Без беләбез, безнең Казанда ул республика хастаханасында бар. Менә шушы беренчедән сорау, перинаталь үзәкләрнең артуы авыр очракларны тагы да җиңелрәк уздырырга булышамы, никадәр булыша һәм андагы технологиялар никадәр заманга туры килә? Булыша, чөнки менә тагын әйтеп киттем, югары технологиялар бу инде неонатология дип әйтәм, бала туганнан соң 1 яшенә хәтле һәм дә инде бала реанимациясы дип әйтәм, перинаталь үзәкләрдә. Шундый зур үзәкләрдә, әгәр дә җитлекмәгән булып туган чиракта бала, аларга бөтенләй белән менә дигән итеп югары квалификациялы, яхшы итеп медицина ярдәме күрсәтү мөмкинлеге бар дип әйтер идем. Андый балалар киләсе тормышта алар сау-сәламәт яшәү рәвеше алып бара алалармы? Алар сау-сәламәтме? Беләсезме, тагын карап килдем. 2001 елда безнең шундый 170 бала туган, 22 йөклелек 22 атна чорыннан һәм 24-28 атнага хәтле, инде 143 бала туган 2022 елда. Алар арасында хайран бүгенге көндә менә бала булып үскән, формалашкан, аларның теге психомоторный развитие дип әйтәм инде, алар бер нәрсә белән дә үзләренең бергә туган балалардан калышмыйлар, андыйлар да бар. Чөнки менә шушындый балалар булсынга, аларга бик югары квалификациялы махсус медицина ярдәме күрсәтер өчен перинаталь үзәкләр кирәк. Чөнки ул перинаталь үзәкләрдә барсында да менә реаниматологлар дип әйтеп киттем инде, бала тууның, йөкле хатынның килеп керүеннән перинаталь үзәккә ул ярдәм күрсәтелә башласа, ул чиракта инде аның результаты дип әйтәм. Нәтиҗәсе дә шундый яхшы була. Бала туганчы бит әле бит әни кеше моңа әзер булырга тиеш. Менә бүгенге көндә хатын-кызлар ни дәрәҗәдә әни булырга әзер икән? Алар әни булырга омтылалармы? Гүзәл ханым, Әлбәттә, әни булу теләге ул инде
инстинкт буларак һәр хатын-кызда булырга тиеш дип әйтәм мин, чөнки сау сәламәт, психик яктан сәламәт булган һәр хатын-кыз әни булырга тели. Монда инде кем соң ул сәламәт әни һәм ничек әни булырга әзерләнергә? Шулай бит, монда беренче чиратта без физик сәламәтлек турында сөйлибез инде. Менә Наилем дә әйтеп китте, әни булганчы иң яхшы очракта син үзеңне әни булырга әзерләргә тиеш. Ой, ялгыш кына балага уздым да бала таптым дип түгел. Баланың әтисе дә, әнисе дә монга җаваплы карасалар, әлбәттә без сау сәламәт баланы тудыра, бала туар дип өметләнә алабыз. Монда инде аннан соң без әнинең психологик халәтендә онтырга ярамый, шулай бит. Ана беренче чиратта ул инде яшь ана булгач, аның тамагы тук, йокысы туйган булырга тиеш, ул үзенең физиологик мәнфәгатьләрен канәгатьләндергән булырга тиеш. Шул очракта гына ул баласын сизә торган, тоемлый торган, аның бөтен баланың кәефен тоеп тора ала торган әни булып булала. Инде бу кичкенә яңа туган балага аның инде сау сәламәт, зур кеше булып формалашуында бик зур әһәмияткә ия. Менә бүгенге җәмгыять, ничектер читтән караганда, ират буларак караганда, хатын-кызларга чыннан да ана булу теләген һаман да этәрәк кебек. Беренчедән, ана буларга теләүчеләр саны яше арта бара, ананың яше арта бара, башта карьера диләр, башта нидер уңышлар диләр. Бала санын шулай кимете ягы, чөнки бер бала булганнан соң әле икенчесен алып кайтарга вакыт юк. Эш, карьера, уңыш, менә җәмгыять ничектер каршы. Бу чыннан да шулаймы? Бәлки менә хәзер укытучылар безгә, педагоглар әйтер, һәм бармы моның шишелешүе? Ничек итеп аларның мотивацияләргә менә гаилә кыйммәтләре белән яшәргә? Менә шул турыда әйтәсәйдем, бүгенге көндә кызганычка каршы гаилә кыйммәтләре юкка чыга бара, беләсезме? Менә сез әйткәнчә, әти-әниләр күбрәк карьера, үзенең ничектер эшен булдыру турында, һәм балалар читтә кала. Һәм без мәктәптә моның белән бик еш очрашабыз. Шуңа күрә әлбәттә мәктәптә балаларга әңгәмә белән генә ниндидер чаралар аша гына түгел, гаиләнең үз җылысы булырга тиеш, үзенең гореф-гадәтләре булырга тиеш, йолалары, бәйрәмнәре, бергә кайдыр барулар, бергә чыгулар. Менә беләсезме, Казанда эшлибез бит инде, шәһәр балалары, күп кенә балаларның менә үзәккә чыкканнары да юк икән. Менә монда шуңа күрә без инде күп кенә очракта менә класс җитәкчеләрен мәҗбүр итәбез, балалар белән нинди экскурсияларга күрсеннәр, танышсыннар, белсеннәр өчен. Менә барыбер гаиләдән, гаилә әти белән әни арасындагы үрнәк ул балага киләчәктә гаилә куруга этәргеч булырга тиеш. Менә шуның юкка чыга баруы. Аннары тагын шуңа калабыз бит инде, интернет киңлекләре. Кызганычка каршы бала телиме, теләмиме, анда тискәре үрнәкләр күрә. Менә ул тискәре үрнәкне аны дөрес итеп балага аңлатып җибәрмәсәң, ул бит инде аны үзенчә аңлый. Чынлап та хәзер менә яшь кенә кызларда күп вакытта әйтәләр, нәрсәгә кияүгә чыгып торырга, нәрсәгә бала табарга диләр. Үзеңне карап, үзеңнең мәнфәгатьләреңне генә кайгыртып яшәү рәхәтрәк диләр. Менә шуны балаларга дөрес итеп җиткерә белергә кирәк. Менә бу җылыны ананың менә баласына карата мөнәсәбәте шул кадәрле якын булырга тиеш, киләчәктә бала да әнисенә карап, менә мин дә шундый гаилә корыр идем. Менә мин баланы менә шушы юнәлештә тәрбияләр идем. Менә мин дә яшь кызларны тәнкыйтьләү яшенә җиттем. Шуңа күрә тапшыру дәвамында әз генә тәнкыйть сүзләрдә булыр. Рәмзия, сез нәрсә белән килешмәдегез? Мин килешмәдем. Интернет киңлекләрендә шупшарга. Ношар үрнәкләр күп дигәнгә, әле менә мин Айваз әйтеп китте, һәм мин нәкъ менә шундай әниләр рәтенә керәм. Беренче балаңны тапкач, сиңа кайчан инде икенче балаңны табасың? Яшең бара, 33тән уздың бит инде. Булды, таба алмыйсың. Миңа һәрбер яктан шундай сүзләр ишетергә туры килә. Һәм миңа калса, ул бүгенге реалиялардан чыгып караганда нормаль күренеш. Хатын-кызларның карьера башта, мәсәлән, миңа калса 21 яшьтән, мәсәлән, үземнән чыгып әйтәм, шәхсән, әле син дөньяга әзер түгел. Син торыр җирең юк. Синең укып бетермәгән. Мәсәлән, син бит инде бала тапкач, аны
үстерергә, карарга, хатын-кыз ул гомумән аңа бик зур миссия йөкләнгән, ирне сойларга, мәсәлән, миңа калса хәтта ирне сойлаганда да хатын-кыз уйларга тиеш. Менә бу ират минем баламның әтисе булырлыкмы? Дибейме, андый яшькә җиткәнче миңа калса, менә 24-25 яшьләр. Артык менә уйлана торган кызлар утырып калалар аннары. Гүзәл ханым, сез килешмәдегез бу гайда. Менә мин карьера мәсәлән Бик кызыклы темалар күп барабыз иптәшләр. Һәм инде әйтеп бетерәсем килә. Менә шул һәм миңа бик инде әйтәләр, кашан икенче балаңны табасың дип. Әле минем андый теләкләрем юк иде. Әлегә һәм мин карап барам, мәсәлән, бер блогерны. Ул күптән түгел әни булды. Әйме, беренче баласын тапты. Әйме, 25 яшьтә микән инде ул. Һәм ул куя һәр көнне ничек ул роддомда бала тапты, ничек алар ире белән бергә бала тапты, табырга бардылар. Канатландыра башлады Рәмзияне шушы блогер. Аллага шөкер, менә блогерларга файдасы бар икән бит. Ул фотолар куя. Анда менә без бүген беренче тапкыр кафега чыктык. Име карыйм да, һәм син искә төшерәсең. Аның кем икәнен аңладым бугай. Әйе, һәм миңа калса интернет челтәрендә менә шундый блогерларны карап барган, мәсәлән, яшь кызларга ул Ләкин кайдадыр бар, менә шушы яшьтән бала табырга әле ашыкмагыз диеп тукып торучы блогерлар. Кемне карый бит? Син ярар, бу уңай мисал, мин ул блогерны беләм, әйтеп тормыйбыз инде исемен, мин аны карап барам. Әмма 20 яшьлек, 17, 18, 19 яшьлек кызларның мин социаль челтәрләрен ачып карадым махсус. Анда беләсезме, шәрәтәннәр һәм җинси мөнәсәбәтләргә ишарәләр. Башка бер нәрсә дә юк. Менә моны ничек аңларга? Бу нинди тренд китте шундый? Менә бу нәкъ менә тренд түгел, ул аларның, менә бүгенге халәте яшьләрнең, мин шуңа әйтәм, 17-18 яшьтә, мәсәлән, 19 яшьтә бала табарга, алар инде әзер, алар киресенчә әзер, все, алар әзер, алар килегез. Мәсәлән, мин матбугат шарасы, хатын-кызлар кызган вакытта бераз гына суытып торучы иратның кысылуы комачауны шуңа күрә бер кыска гына реклама бүленеп алыйк, аннан соң дәвам итәрбез. Әниләр һәм бәбиләр, дәвам итәбез. Монда рекламадан тышта бәхәс бара. Рәмзия, без яшь бер бала анасы белән сөйләшү бара, әйме әле була түгел. Рәмзия үзе бит әле менә карьера буенча да һәр вакытта да җай тапмый торган кеше, күптән түгел менә журнал редакторы булды. Һәм чыннан да монда бәйлелек Рәмзия аңлату буенча бар. Хатын-кыз җитергә тиеш, хатын-кыз өлгергә тиеш, аннан соң бала. Менә монда безнең яшь кийинчә ана булган әниләр үз фикерләрен әйтсен әле. Фикеремдә генә әйтеп китәм инде, үземнең үрнәгемдә генә. Мин инде Искәндәремне 90-нчы елда миңа 22 яшьлек булган вакытта тапкан идем. Менә ул бала белән үстем, бүгенге көндә инде мин минем инде кечкенә кызым бар. Чөнки беләсезме, вакыт туктап тормый. Һәр нәрсәнең үз вакыты була. Ел менә табиб буларак әйтәм инде, гомер үткән саен, елдан ел хроник авырулар үсә бара. Әни булу авыргарак, туры килергә мөмкин. Һәм дә инде анда әле күп медицина аспектлар бар, үзегез беләсез. Аннан соң күп очракта менә шул калдырылып килгән әйбер искә төшә дә 35 яшьтән соң инде, кайсы бер кешегә инде ул 40 яшьтә килә. Аннан соң инде ул менә бернинди яхшы нәтиҗә белән бетми. Кайсы бер гаиләләр өчен фаҗига булып та бетә. Менә һәр нәрсәнең үз вакыты. Беләсезме, минем әле ничәдер 5 бала табып, яшь вакытында инде өлкән яшькә җиткән хатынның нигә таптың дигән ишеткән юк, ләкин яшькә җитеп бер бала тәрбияләгән әнинең нигә алып кайтмаганмын дип әйтүен бик туры килә. Гүзәл ханым, сез инде баядан бирле. Баядан бирле күп әйберләр минем теге отклигым бар, шулай бит җавап бирәсем килә. Беренчедән интернет турында әйтәсем килә. Интернет ул әлбәттә хәзер без интернетсыз яши алмыйбыз. Ләкин интернетта яхшы әйбер белән бер рәттән начар әйбер дә күп. Һәм балалар, яшүсмерләрдә менә ул фильтр әле юк. Аларда ул критическое мышление дигән әйбер юк. Без инде зур буларак аңлыйбыз, бунысы начар, монысы яхшы. Аннан соң интернет, җәмгыять безгә бик югары стандартлар куя. Безгә барысына да өлгерергә кирәк, безгә карьераны да эшләргә кирәк, балаларны да, ләкин чынбарлыкта моны эшләп булмый. Мин монда килешәм, баланы вакытында табарга кирәк, һәм инде аннан соң карьераны эшләргә була. Мин үзем дә менә үз сифатымда әйтә алам. Мин 3 бала әнисе. Мин 3 баламны тапкан вакытта минем карьера... Сез 3 бала әнисе генә түгел, сез 3 малай әнисе.
Мин аның буенча да әйтеп китәм әле. Мин эштән киттем 3нче балам тугач. Һәм миңа карьерамны калдырырга туры килде. Һәм менә ул бәлки әйбәт тә булгандыр. Мин үземә бүтән юнәлеш алып, хәзер инде мин менә бу яшемдә мин үземне югары квалификациялы белгеч дип әйтә алам үз өлкәмдә. Мин өлгердем менә шушы 15 ел эчендә яңадан беренче баскычтан күтәрелеп менә шушы өлкәдә психология. Мин истимәле шуннан да бөтен нәрсәгә өлгердегез һәм инде безгә соллы фикерле психолог кирәк булса, мин шундый гүзәл ханым хашлатырам әйтәм. Монда сез булмый, бу темага сез кирәк. Әйе. Һәм тагын шуны әйтәсем килә. Менә Рәмзия бит әле әйме. Менә миңа карьераны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк. Ирегез кайда? Менә шунда килеп чыга инде ир белән хатын-кыз арасында гаиләдәге конфликт. Хатын-кызның энергиясе аның бүтән әйбергә юнәлергә тиеш. Мин бүген генә иремә әйттем. Хатын-кызның энергиясе аның су кебек, ир кешенең энергиясе аның менә тимер кебек булырга тиеш. Алар икесе дә көчле. Нәрсәне аңлата инде бу су кебек һәм тимер кебек? Ул аның вазифаларына бүтән әйберләр керә. Ул су кебек йомшак булырга тиеш, гибки булырга тиеш. Шулай бит кирәк вакытта җайлап, майлап җибәргә тиеш. Инде саллы, мәсәлән, кирәкле шундый фикерләрне, зур карарларны ир кеше гаиләдә кабул итәргә тиеш. Һәм инде менә шушыны без шушы энергияның балансын тыеп яшибез икән, гаиләдә озын гомерле була. Балалар да шуны күреп үсә. Минем балалар хәзер инде шул яшькә җиттеләр, алар кызлар алып кайталар. Алар хәзер инде мин әйтмәс идем, алар ниндидер теге ир кеше энергиялы кызлар алып кайтмыйлар. Алар шундый йомшак, ниндидер менә миңа карап алып кайталардыр инде. Шулай бит ул анисенә карап кызны сайладылар. Гүзәл ханым, без менә әйтеп киттерәм Зияме, безнең кызлар 20 яшькә җитлекми, фәлән фәсмәттән дип. Мин алай дип әйтмәс идем. Алар артык җитлеккән бугай. Чөнки ялгышмаса миңа шундый имеш-мимешләр килеп иреште. Имеш 13-14 яшьтә алар инде җинси мөнәсәбәтләргә керә. Менә бәлки мәктәпләрдән индер дәресләр барды. Гомумән сезнең мәктәптә дип әйтмим, андый очраклар ишеткәнегез бармы, Рәхимә ханым? Инде мәктәпләрдә җинси мөнәсәбәт турында сөйләшү гомумән юк иде. Ләкин соңгы вакытларда ул безнең инде әлбәттә бар. Ул программага да кергән. Ләкин җинси мөнәсәбәт дигәндә, менә ничектер әле укытучылар, класс җитәкчеләре ул мәктәптә чисталык турында, гигиена таләпләре малайларга, кызларга, егетләргә, кызларга ул турыда сөйләшү алып барып була. Ләкин инде тирәнрәк кергән сайын, монда белгечнең кирәклеге ачыклана, һәм инде әлбәттә тирәнрәк мәсьәләләргә без инде медицина хезмәткәрләрен һәм инде белгечләрне чакырабыз. Монда чөнки белгән кешегә кыз балам ул, егет кешеме ул сорау бирергә уяла. Инде чит кешегә ул курыкмыйча, ятсынмыйча сорауны бирә һәм әлбәттә үзенең сорауына җавап таба. Шул 14 яшькә хәтле республикада шул 10-11 шундый кыз бала йөклелек мөнәҗәгать итә. Әйе. Бу бит инде гаилә. Бу официаль, рәсми рәвештә әйе. Монда инде гаилә эчендә зур фаҗига, үзләре эчендә зур фаҗига. Чөнки алар физиологик яктан өлгергән, әмма дә ләкин аларның әле уйлау, фикерләү сәләте, анализлау, нәтиҗәләү сәләте юк ул яшьтә. Күп очракта инде йөклелекне калдырып, әти-әнисе икенче баласы итеп үз гаиләләренә алып үстерәләр ул баланы. Кайсы бер очракта йөклелекне бит үзәргә дә туры килә. Шуңа күрә әти-әнисе ни белән инде, рөхсәте белән. Әмма дә ләкин менә без үскәндә безнең җинси тәрбия мәсьәләсендә табиблар килеп, укытучылар белән бергә шундый яхшы итеп безнең белән уздыра торганнар иде чаралар. Һәм инде без теге әллә кайын ул вакытта интернетта юк, нәрсә дә юк, әмма дә ләкин менә физиологик нәрсә булырга мөмкин. Яшүсмер кыз, яшүсмер егет белән без аларны мәктәп усагасыннан белә килдек. Чөнки алар андый әйберләр кирәктер ул. Әмма дә ләкин, әгәр дә әни кеше үз кызын ярата икән, аның алар арасында җылы мөгаләмә бар икән, менә әйтеп үтте безнең экспертыбыз. Ул вакытта бер нинди дә проблема барлыкка килми. Ул вакытта әнисе кызын утыртып, җайлап, матур итеп әйтә белә шушы кирәк әйберләрне. Иртә башлаган шушы җинси мөнәсәбәтләр бигрәк караганда тәртипсез, үзелгән йөклелекләр, алар ахырда бит инде әни булу ихтималын бермә-бер киметә. Бермә-бер киметә, чөнки кысырлык дип әйтәбез, менә тагын карап килдем. Менә бүгенге көндә шул эко дип әйтәбез бит инде. Менә шуның хәтле зур
Акча инде дәүләт шундый зур суммалар акчалар тота. Ел сайын 120 миллион, 118 миллион менә ел сайын ИКОга тотыла. Әле уңышлы дигән сүз түгел. Әле уңышлы дигән сүз түгел. Әле эффективность дигән нәрсәсе бар ИКОның, ул 35% кына. Әле ул анализларын синең хронический гонадотропин барлыкка килсә, гормональ йөклелек дип әйтәбез инде. Әле бу сиңа яралгы барлыкка килү дигән сүз түгел, әле бу синең исән сау сабый балаң 40 атнада туды дигән сүз түгел. Һәм дә инде менә шушындый әйберләр йөклелекне үзү, иртә башланган җинси тормыш, инфекциялар, алар аннары нинди төрле партнерлар, алар төрле теләсә нинди препаратлар ичеп, бу хроник стадияга күчәдә, һәм дә инде кысырлык белән төгәлләнә. Сәбәпләрен генә әйтеп килтим әле, бу иртә җинси мөнәсәбәтләрнең шулай бит, менә бигрәк тә кыз балалар ни өчен иртә җинси мөнәсәбәтләргә керәләр? Алар гаиләдә җылылык тапмый. Алар физик якынлыкны эмоциональ якынлык белән бутыйлар. Алар шунда менә мине кемдер ярата дигән үзләренә фикер тудыралар менә шул вакытта. Шуңа күрә беренче чиратта без күп әйттек инде бу турыда. Гаиләдә җылы, ышанычлы мөнәсәбәтләр тудырырга кирәк балалар белән, бигрәк тә яшь үсмерләр белән. Алар белән сөйләшергә кирәк. Аннан соң менә хәзерге буынны безнең буын белән сөйләшкән кебек сөйләшеп булмый, аларга аңлатырга кирәк. Алар икенче төрле хәзер. Алар бүтән төрле фикер йөртәләр. Шуңа күрә ярамый дигән әйбер генә эшләми. Ни өчен ярамый икәнен аңлатып китәргә кирәк. Минемчә инде, ягъни кеше буларак бала белән сөйләшергә, аның белән дустана мөнәсәбәт, аңа җылылык күрсәтергә кирәк. Икенче яктан менә башка төр яшьләр дә бар. Һәм мин яшьләр өчен матбугат чарасы буларак, яшьләр журналы буларак, мәсәлән, минем 2 журнал рус телендә, татар телендә. Рус телендә безнең бар секс просвет дигән мин рубрика кертеп җибәрдем. Без ай сайын язабыз шушы темаларга язмалар. Әмма татар журналында мин ул рубриканы кертмәдем. Әлегә. Чөнки мин белмим аны ничек кертергә. Һәм менә безнең өлкән буын, өлкәнрәк буыннар, аңламый торган буыннар, аны ничек кабул итәрләр дигән курку миндә һаман бар. Бер яктан дәүләт бүтән нәрсә эшли бит хәзер име, сау, сәламәт бала табыр өчен бик күп тырыша, бик күп акчалар сарыф итә бер яктан име. Икенче яктан менә гаилә кыйммәтләре булмаганлыктан менә шундый фаҗигале әйберләр барлыкка килә. Шуңа күрә бүтән игътибарны хәзер гаиләгә юнәлтеп, бергә бәлки ял итәргә барыргадыр. Һәр вакыт бергә анда ниндидер эшләрне эшләргә. Сез әйтеп киткән хатынның үз вазифалары, иратның үз вазифалары. Мин монда шулай үстәп әйтсәм килеп калган иде. Мәсәлән бит хатын без бит безнең психология төрле. Мәсәлән, шәхсән миңа, әгәр мин натурам андый булмаса, мәсәлән, миңа әйттеләр, мәсәлән, миңа җәмгыять әйтә, ирең белән бул, иреңне кара, балаңны кара, аны үстер диеме, менә мин декреттан качтым. Безнең декретта ир белән мөнәсәбәтләр шундый начар, чөнки мин бер урында өйдә утыра торган кеше түгел. Мин шундый әни, мин балага 10 көндә мин чыгып киттем, мин өйдә утырмыйм. Мин кая булса да миңа барырга, йөрергә, ниндидер проектка кирәк. Юк, бу 16-нчы елда, ул вакытта юк я, бу 16-нчы ел. Ул вакытта әле социаль җитәрләрдә ул хәтле түгел. Шуңа күрә миңа 24 яшь. Мин баланы әзерләнеп, дарулар эчеп, бөтенесен ничек кирәк шулай алып кайткан кеше boş bilen. Ama çünkü mi etmek için bulan, benim de dürüst cümle ettiler. Emosyonel состояние дип әйтәм инде, Rusça. Миңа калса, бүгенге хатын кызлар төрле, аларны бер калыпка салырга ярамый. Бүгенге яшьләр төрле, аларны бер калыпка яз. Һәр гаиләнең үзенең кагыйдәләре, һәм шуңа күрә миңа калса, теге әниләр хатын кыз өйдә генә утырырга, балагына карарга тиеш дигән әйбер, тулысынча бүгенге тормышка туры килми дип саныйм. Мин әйтим инде. Мин сезнең белән килешәм, әмма дә ләкин кайсы вакытта килешмим дә. Мин конечный итог дип әйтәм инде, нәтиҗәләрен күрәм. Менә ул кысырлык бүгенге көндә 300 дән артык гаилә ИКОга чират тора. Бу ел сайын дәүләт бик зур суммалар сарыф итә. Бу ел сайын ясалган 2584 процедура 22 елда, бу елда шул тирәсе ясалды. Һәм дә аның әле результатын әйтеп киттем сезгә. Һәм дә иртә башланган җинси тормыш, һәм дә шул ук абортлар. Менә беләсезме, аборт бу бит инде ничек дип әйтим соң, кешенең наданлыгы дип әйтимме соң инде. Әгәр кирәк түгел икән, алайса узма йөклелеккә, саклан.
yüklülüktен. Bu bit инде тоже менә бер чара булып тора. Дөресен әйткәндә аерым тема, әйме? Гомумән алганда менә тапшыру кызганыч ахырына якынлашты. Без шуны аңладык. Монда хәзер инде аерым бер тапшыру эшләргә кирәк бер генә сорау белән. Булачак әнинең идеаль портреты. Гаилә кыйммәтләре ягыннан, сәламәтлек ягыннан монысы өчен без аерым җыелырбыз Алла бирсә. Күрешербез, таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Гүзәл ханым, тагын килерсез, әйтеп бетерерсез.